Көз фасылының бірінші күні бүгін ғалам бойлап атлай башлады. Тапшыруны башлыйбыз һәм экраннар алдына хөрмәтле милләттәшебез Ширяева Менәвәрә Насибулла кызын чакырып алам. Бүген ул үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән аны ихластан дуслары Абдуллова Гөлшат Калимулловна һәм Астахова Раиса Леонидовна котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле дустыбыз, Пенза өлкәсе Каменка районы Кабылкино авылында якты дөньяга аваз салган. Язмыш дигәннәре 25 ел инде безне таныштырып, якын дуслаштырып, бергә аралашу бәхете бүләк итте. Бу дөньяда төрле кешеләр була. Берәүләр янәшәңдә яшәсәләр дә, әллә ничек чит булып торалар. Ә кайберәүләр еракта да якын итеп яши беләләр. Безнең дустыбызга кайтканда, арабыз шактый булса да, һич кенә дә бу сизелми дияр идек. Үз апабыз, әниебез сыман якын булган дустыбыз безгә төрле яктан да олы үрнәк өлгесе. Утырып шәйләр эчкәндә кызыктырыр сүзен, авыр чакта юатырга вакытын, кирәк булганда төпле киңәшен дә ул кызганмый. Алтын куллы хуҗабикә бар эшкә дә бик өлгер. Аш-су дисеңме, пөхтәлек, матурлык булдыру дисеңме, барысы да аның хәленнән килә. Гаиләдә ул олы йөрәкле, мәрхәмәтле, яратылган әни дә әбекәй буларак та яши. Балаларым дип җан атып, алар өчен бу дөньяда яшәп килә. Кадерле, хөрмәтле дустыбыз, әле ярый син безнең юлыбызда очрагансың да, безнең өчен үз күңел түреңдә урын тапкансың. Юбилеең әйтергә кирәк олы. Бу гомерләрнең бик матур нәтиҗә ясый торган гүзәл мәле килеп җитте дигәнне аңлата. Ихластан сине юбилеең белән котлап, дөньядагы бар җылы теләкләрне дә сиңа юллыйбыз. Гомереңнең алдагы өлешен саулыкта, исәнлектә, иманлы, гыйбадәтле булып, бала-оныклар бәхет хөрмәтенә төренеп яшәргә насыйплар булсын. Алда да безнең аралашу өзелмәсен. Без сине яратып, хөрмәт итеп яшибез. Бәйрәмеңдә иңнәреңнән кушып, килә сине тәбрик итәсе. Килә сиңа бәхет кенә теләп, матур сүзләр генә әйтәсе. Котлы булсын гүзәл туган көнең, бәхетләрең килсен күренеп, куанычлар гына юлдаш булсын, яшә шатлыкларга төренеп. Ак бәхетләр теләп атсын таңнар, кояш килсен тормыш күгендә. Теләкләрнең изге кайнарларын юллыйбыз без туган көнеңдә. Хөрмәтле Менәвәрә Насибулловна, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың